Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарышның төп темалары. Инновация башкаласы. Әлмәт үз мәйданчыкларында иҗади индустрия профессионалларын берләштерде. Впервые за годы проведения этого мероприятия, что принимающая сторона не является столицей регионального уровня, а проходит в столице нефтяного уровня. Куркынычсызлык лидерлары, профсоюз активистлары җитештерү куркынычсызлыгы культурасын үстерүгә юнәлдерелгән семинарда катнашты. Хезмәтне яклау бит ул бер генә яклы эштә ул бит ул система бит үзегез беләсез. Аны бер генә кеше дә эшләй алмый, аны һәрбер кеше җитәкчесе дә, эш бирүчесе дә, профсоюз кешесе дә бергә кулга кул тотынып эшләмәсәң, аның нәтиҗәсе булмый инде. Ознакойлылар якташлары Зиннур Абдрашитовны искә ала. Биредә атаклы хөкемдар истәлегенә бокс буенча турнир старт алды. Ул күп эшләде, боксның данын күтәрде, ознакай данын күтәрде. Менә шуңа багышлап 4нче ярыш үткәрәбез. Әлмәт үзен экспериментлар, яңа форматлар һәм кыю идеялар өчен ачык шәһәр икәнен дәлилләүне дәвам итә. Икенче көн барган федераль дәрәҗәдәге масштаблы вакыйга моның ачык мисалы. Россия креатив атнасын профессионалларны һәм иҗат сөючеләрне берләштерә торган уникаль проект. Форумның максаты нәрсәдә һәм халыкны нәрсәгә өйрәтә. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Мы должны создать кооперацию. Форумның программасы зур һәм эчтәлекле. Аның кысаларында стратегик сессиялар, дискуссиялар, түгәрәк өстәлләр һәм өстәханәләр уза. Чарада якынча 80 спикер. Бу федераль һәм региональ хакимият органнары, креатив бизнесның әйдә баручы компаниялары белгечләре, тикшеренү үзәкләре һәм медиа центр вәкилләре. Эшлекле программаның төп темалары иҗади икътисад һәм аның кыйммәтләре, мәдәни код һәм җирле үзенчәлек, территориялар брендинги һәм сәнәгать шәһәрләрендәге шәһәр мохитен үстерү, иҗади җәмгыять өчен инфраструктура, үсеш, вакыйга индустриясе, кино, мәдәният, сәнгать һәм музыка. Сегодня мы понимаем то, что мы можем стать... Бүген без бөтен дөньяда креатив лидер була алуыбызны аңлыйбыз. Һәм безнең шәһәрләрдә кешеләр интеллектуаль иҗади продукт булдыра алалар. Ә сезгә Санкт-Петербургка, Мәскәүгә, Нью-Йоркка китәргә дә кирәкми. Әлмәттә калырга һәм бөтен дөнья буенча билгеле булган продукт булдырырга мөмкинлегегез бар. Можно оставаться в Альметьевске и создавать продукт, который известен на весь мир. Это является прекрасной почвой для строительства, для создания. Бу шәһәрләрне бизәүче гражданнар өчен иң кызыклы безнең шәһәрләргә килүче туристлар белән диалогка керүче яңа алымнар булдыру. Җитештерү өчен бик яхшы нигез. Һәр шәһәр үзенчәлекле һәм моның белән ул кызыклы да инде. Наиболее интересный, привлекательный, которые вступают в диалог с гражданами и с туристами, которые приезжают посещать наши города. Каждый город самобытен, и этим он интересен. Россия креатив атнасын төп максаты вакыйга үткәрү генә түгел, ә төбәктә иҗади индустрияны алга таба үстерү өчен нигез салу. Бу җирле талантлар өчен үзләрен таныту, үз проектларын тормышка ашыру өчен яңа белем, илһам һәм этәргеч алу өчен уникаль мөмкинчелек. Ахырда бу шәһәрнең мәдәни потенциалын ныгытуга, яңа эш урыннары булдыруга, инвестициялар җәлеп итүгә һәм Әлмәтнең заманча динамик образын формалаштыруга ярдәм итәргә тиеш, ди оештыручылар. Впервые за годы проведения этого мероприятия, что принимающая сторона не является столицей регионального уровня, а проходит в столице нефтяного уровня, в нефтяной столице. Поэтому очень хочется, чтобы как можно большее количество представителей креативных индустрий, руководство города, руководство городов Юго-Востока взяли максимально полезно, максимально много информации от тех спикеров, которые сюда приезжают. Форум спикерларының берсе бизнес-антрополог Екатерина Новикова. Ул аудиторияны буыннар дөньясына 1997 елдан 2012 елга кадәр туган зумерлар буынына караган кешеләрнең өстенлекләре һәм кимчелекләре турында сөйләде. Чыгышының төп хәбәре күп җитәкчеләр күнеккән традицион идарә итү усуллары зумерлар белән эшләми. Екатерина Новикова бу буын тормышында гаджетларның роленә аерым игътибар бирде. Ул смартфоннар, планшетлар һәм башка сонлы җайламалар белән даими үзара бәйләнешнең аларның мәгълүматны кабул итүенә, концентрацияләү сәләтенә, аралашу усулларына һәм хәтта уларның эш процессыннан өметләренә ничек тәэсир итүен аңлатып бирде.
Я уже здесь нахожусь второй день. Мин монда инде икенче көн. Монда антрополог Новикованың сессиясе бик шады, бик кызыклы булды. Мин әлмәткә бездә шундый чаралар булганы өчен бик рәхмәтле. Мондый сыйфатлы мәгълүматны бушлай бирү бик За мактаулы. то, что у нас есть такие мероприятия, потому что на бесплатной основе такую давать качественную информацию, это прям классно. Компания «Татнефть» сделала... Татнефть компаниясе педагоглар шәһәребез хезмәткәрләре өчен һәр буынның барлык талантларын берләштерү һәм аларның арасында киләчәккә сәламәт һәм нәтиҗәле диалог төзү өчен искиткеч бүләк ясады. Бу чыннан да киләчәккә өлеш кертү дип саныйм мин. Объединить все наши таланты каждого поколения и построить между этими поколениями здоровый, результативный диалог на будущее. Это действительно вклад в будущее. Алсу Ахмаджанова, Олия Маратова, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Но при этом параллельно рассказывается история. Бүгін Татнефтедор жәмғиятының актылар залында профсоюз әгзалары үшін оқыту семинары узды. Татнефть профсоюз әгзалары үшін лидерлік деп аталған шара біріншіл профсоюз ұйышмалары активистларын һәм білгішлерін жиды. Видеоролик, где сняты уже запланированные нарушения, перечень, и после просмотра у работника спрашивают, что было нарушено. Татнефть профсоюз рейсы осызықлағанша хәзіргі заман профсоюз алдына традицион функцияләрдән тыш бурычлар куя. Төп мақсат хезмәт хокукларын реаль яклау һәм беренче чиратта җитештерүдә иминлекне тәкъмин итү. Вопросы безопасности, безопасных условий труда, жизни, безопасности. Это именно те самые важные направления, о которых нам 24/7 необходимо с вами думать, заниматься и продвигать эти модели. Модели среди своих членов профсоюза. Бу укытулар профсоюз составында торга гына түгел, эш урыннарында куркынычсызлык мәсьәләләрен нәтиҗәле хәл итәргә сәләтле лидер булырга омтылучы профсоюз әгъзаларын җыйды. Тирә-якта тормышта да үзгәрешләр барлыкка килеп тора. Алар белән бер адымда атларга, шуңа белемне арттырып торырга кирәк дигән фикердә Ознакайдан Рамил Хайдаров. Шундый зур киңәшмә форматында түгәрәк өстәл артында бергә уртага салып аралашуның уңай йыгынтысы күп була ди ул. Шуңа да эшчеләргә яңалык алып кайту бик тә файдалы. Улар белән тыгыз элемтәдә торырга кирәк, шул гына тыгыз элемтәдә. Алар белән йөз сөйләшергә, аралашырга. Ул хезмәтне яклау бит ул бер генә яклы эш түгел бит ул система бит инде үзегез беләсез. Аны бер генә кеше дә эшләй алмый, аны һәрбер кеше җитәкчесе дә, эш бирүче дә, профсоюз кешесе дә бергә кулга-кул тотынып эшләмәсәң, аның нәтиҗәсе булмый инде. Татнефть профсоюзы үз активистлары өчен даими рәвештә өйрәтү чаралары үткәрә. Моңарчы тренингларның күп өлеше онлайн форматта узган. Профсоюз же одни из направлений, такие как спецоценка в расследовании частных случаев, все-таки обосновывать свою значимость при проведении вот таких направлений, то есть доказывать чтобы все было законодательно, верно принято решение. Для этого же в комиссиях присутствует профсоюз, чтобы умел отстаивать свою точку зрения, то есть грамотно сформулировать свою. Катнашучылар теоретик белемнәр генә түгел, практик күнекмәләр дә ала. Алар куркынычсызлык мәсьәләләрендә чын лидер булырга, җитәкчелек белән нәтиҗәле хезмәттәшлек итәргә һәм һәр хезмәткәрнең хокукларын һәм мәнфәгатьләрен ышанычлы якларга ярдәм итәчәк. Бөгелмә шәһәренең Ярослав Гашек музее хезмәткәрләре шоколадның барлыкка килү тарихы турында кызыклы чара уздырды. Бөгелмәлеләр шоколад тарихын гына белеп калмады, аның рецептлары белән дә таныштым. Тулырак Айсылу Миннебаева сөйләр. Шоколад ясарга иң беренче майя кабиләсе индеецлары өйрәнгән. Алар аны аллалар ризыгы дип атаганнар. Соңыннан шоколад Европага килеп эләккән. Чарага килүчеләрнең күбесе шоколад тарихын беренче тапкыр ишетә. Ярослав Гашек музей хезмәткәрләре бу чараны бөтен гаилә белән музейга проекты кысаларында оештырган. Дело в том, что Всемирный день Эш шунда ки, шоколад көне 11 июль, тагын берничә көн бар. 13 сентябрь, 3 октябрь, 29 ноябрьдә билгеләп үтелә. Мондый бәйрәмнәрне без гадәттәгечә укучылар өчен үткәрәбез. Ул бөтен гаилә белән музейга кысаларында уза. К сожалению, мореплаватели не взяли с собой на борт корабля какао-бобы, потому что этот напиток им не понравился. Как вы думаете, почему?
Өстәлдә Россиянең әйдәп баручы шоколад фабрикаларының тәм-томнары җыелган. Конфет та, брикет та, трюфельләр дә. Бу ризыкны әзерләүнең рецептлары бик күп. Музейга килүчеләр бу көнне шоколадны үзләре дә әзерли һәм татып карый алды. Все очень прикольно тут было. Миңа кызыклы булды. Мин шоколадны ничек ясаганнарын белдем. Бурыч өстәүләре гаҗәпләндерде дә әле. Шоколадны өйдә әзерләп карадым, куе килеп чыкты. Миңа бу ризыкның сөтлесе һәм чикләүклесе шундый тәмнәрне яратам инде. Әлеге мероприятиегә килүчеләрнең барысы да дәртләнеп өйдә үзләре дә шоколад әзерләргә сүз биреп китте. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт спортчылар колабызга кабат бүләкләр алып кайтты. Бу юлы күршебез Зәйдән. Анда Ринат Фәрдиев истәлегенә көрәш буенча бөтен Россия ярышлары узды. Аларда Россиянең 4 төбәгеннән, Татарстанның 25 районыннан һәм шәһәреннән 280-нән артык спортчы катнашты. Акбүре көрәш федерациясенең Әлмәт көрәшчеләре нефть башкаласын лаеклы тәкъдим итте. Үзләренең яшь һәм авырлык категорияләрендә бронза медальләрне Әмир Салахов, Илдан Бикташев, Алмаз Гәрәев, Рамил Семкичев яулады. Рафаэль Калимуллин ярышларның чемпионы булды. Казанның Тулпар спорт комплексында 2007-2008 елгы яшьләр арасында исә көрәш буенча команда беренчелеге узды. Чемпион исеме өчен 29 командадан 250-гә якын көрәшче көрәште. Бу ярышларда Әлмәт федерациясе көрәшчеләре гомум команда буенча 2нче урынны алдылар. Иртәгә 1 ноябрьдә Әлмәттә Россиянең спорт мастеры, дөнья чемпионы Ильяс Галимов истәлегенә багышланган көрәш буенча ачык республика турниры узачак. Ярышлар Белоглазов урамы 62А адресы буенча урнашкан. Татнефть спорт комплексында иртәнге 9-да башлана. Турнирны ачу тантанасы 11 сәгатьтә. Оештыручылар колабызны дөнья күләмендә таныткан спортчыбызны искә алу өчен әлмәтлеләр һәм шәһәребез кунакларын ярышларда көтеп кала. Азнакайда халыкара категорияле хөкемдар Абдрашитов Зиннур Зәйнетдин улы истәлегенә бокс буенча турнир старт алды. Анда Татарстанның төрле шәһәрләреннән һәм Башкортстан Республикасыннан килгән спортчылар чыгыш ясый. Турнирны ачу тантанасында район җитәкчелеге Зиннур Абдрашитовның тормыш иптәше, якыннары, дуслары катнашты. Зиннур Абдрашитов 1952 елның 2 октябрендә Башкортстан Республикасы Таллысыза авылында дөньяга килә. Кечкенәдән хезмәт сөючән, гадел, кешелекле була, спортка тартыла. Уфа шәһәрендә яшәп, анда төрле ярышларда катнаша. 70нче елларда ул Азнакайга кайтып төпләнә. Спорт өлкәсендә дә, районның социаль үсешенә дә һәрдаим ярдәм итеп килә. Ул күп эшләр эшләде, боксның данын күтәрде, Азнакай данын күтәрде. И менә шуңа багышлап 4нче ярыш үткәрәбез. Азнакайда бокс күптән инде шөгыльләнәләр балалар бокс белән күптән. Уңышлары аларның бик зур Азнакай балаларының. Европа беренчелегендә беренче урын алучылар булды. Чемпионат мира да среди полицейских дагы беренче урын Америкада алды Нияз Файзуллин. Атаклы малайлар Азнакайда күп. Балалар күп шөгыльләнәләр, яраталар боксны. Аның истәлегенә багышланган ярышларда катнашучыларны район башлыгы урынбасары Айдар Халиуллин сәламләп, уңышлар теләде. Очрашуда шулай ук Зиннур Абдрашитовның якыннары, тормыш иптәше дә катнашты. Менә 5 ел юк инде безнең арада. Һаман гомер узган сайын аның кадерен, бергә торуның рәхәтен сизеп яшибез, һәр вакыт аны искә алабыз. Бик акыллы, бик эшсән, бик хезмәт сөюче, алга баручы, күп белүче, күп укучы иде. Бик сагынабыз. Аннан башка бик күңелсез. Но менә шушы турнирларда аны искә алып, шулай матур итеп бәйрәмнәр уздыру районда безнең өчен бик зур шатлык. Турнирда барысы 13 команда составында 150 боксчы көч сынашып, аларның иң кечесенә 9, иң зурысына 16 яшь. Рингта ярышлар кызганнан кыза бара, егетләр үз осталыкларын күрсәтә. Уеннар барысы 32 үлчәм категориясында башкарылачак һәм 2 көн дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кирип, луч әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнадинова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.